Татар тілінде шыққан газет журналлар бик күптірлі. Матбуғат күзәту сәхифәсе дә шулар белән даими таныштырып бара. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирем. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы күзгә ташланган язмаларны күзәтүне дәвам итәбез. Бүген каягына карасаң да, халык барыбер нәрсә турында гына баш вата. Мобилизация. Шәһри Казан газетасы да бу теманы беренче битенә чыгарып биргән. Әйе, билгесезлек күпләрнең күңеленә шым, курку хисигенә салып калмыйча, аларны илне ташлап чыгарга мәҗбүр итә. Андыйларның саны үткән атна азагында гына да 261 меңне артып киткән икән инде. Шуңа да әлеге басманың журналистлары бу билгесезлеккә ачыклык кертү өчен шактый гына тырышлык куйганнар. Берәүләре илдәге хәлләрне күзәтеп, аларның һәр очрагына үзенең мөнәсәбәтен белдерсә, икенчеләре мондый чакта безнең халык яратып йөри торган концертларны алга таба да оештыру дөрес булырмы дигән сорауга билгеле кешеләрнең җавабын сораштырганнар. Илешчә мобилизациягә карата хәзер бик күп имеш-мимешләр йөри. Шуларга илешчә генә чик кую өчен Шәһри Казан газетасы иң еш очрый торган сорауларга җавап урнаштырган. Ә инде хәрби комиссариатларда ниләр булып ята дип кызыксынучылар өчен кыска газета журналисты башкаларның берничә комиссариатларына барып чыккан. Мондый язмалар белән танышканнан соң, чыннан да билгесезлек бераз артка чигенгәндәй була. Татарстан яшьләр газетасы да үзенең хас булган кыскалык белән илләрен ташлап китүче россиялеләрнең Төркиядән фатирлар сатып алуы 3 мәртәбә артуы турында хәбәр итә. Шулай ябырылып, торак сатып алу аларның бәяләренең икеләтә артуына китергән икән. Әлеге газетада күзгә ташланган тагын бер язма «Туе ялгыш, уе язмыш» дип атала. Ул моннан 3 ел элек «Иртәгә минем телем булмый икән, мин бүген үк дөньядан китәргә әзер» дип протест йөзеннән Удмуртия парламенты бинасы алдында үз-үзенә үттерткән академик Альберт Разинның гыйбрәтле язмышы турында. Күпләребез бу турыда онытырга өлгерсә дә, туган теленнән мәхрүм калуны туктату өчен соңгы чарага барган галимне туган авылында онытмыйлар. Күзем авылына һәр елны башка милли республикалардан килеп, аны искә алалар, шигырьләр багышлыйлар, истәлек итеп имән агачы утырталар. Авыл янындагы биек тауга да аның исемен биргәннәр. Хәзер ул Разин тау дип атала. Шуннан да бу дөньяда көрәшләр дә төрле, аның каһарманнары да төрле. Кыйбыла бер генә. Ватаным Татарстан газетасы да әлбәттә мобилизация темасын читләтеп үтә алмый. Ләкин газета бу мәсьәләгә икенче яктан килеп карарга булган. Шундый чорда халык кибетләрдәге азык-төлеккә ябырылып, гадәттәгечә запас туплауга керешмәсме, продукция кытлыгы килеп чыкмасмы? Күңелгез тынычлансын дисәгез, тамак хакы дигән язманы укып чыгарга киңәш итәм. Инде проблемалардан, сәясәттән азып киткәннәр өчен газетада 3 яшеннән сәхнәгә чыккан. Бүген Камал театрының әйдәп баручы артистларның берсе булучы Лейсән Файзуллина белән бик рәхәт, бик ихлас әңгәмә укып чыгарга. Тормышта нинди генә авырлыклар булса да, моның барыбыз өчен дә кешелек сынау икәнлеген онытмасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.